Hörmetli rayondaşlar, мен бүгін район жетекчилиги исеминен сизге муражаат менен чыгам. Райондашлар, коронавирус инфекциясы илдер бойлап туралы. Россия, Татарстан хөкүмәте районыбыздын жетекчилиги коронавирус инфекциясы таралмасын үчүн үзүнөн турган барлык чараларын башкара. Илебиз жетекчиси Владимир Владимирович Путин указы негизинде 5 апрелге кадар yol күннәре дип элан ителде. Барлык масса күләм yol чаралары тукталды. Клублар, спортзаллар, күңел ачу урыннары вакытлыча эшләмәячәк. Мәктәп укучыларының язгы каникуллары озынайтылды. Барлык сәүдә үзәкләре, кафе, рестораннар бу көннәрдә үз хезмәтен туктатып торырга мәҗбүр. Хөрмәтле бизнес вәкилләре, бу чорда хезмәткәрләрнең сәламәтлеген акчадан үстән куеп эшләрегезне мөмкин кадәр туктатып торуыгызны сорар идем. Яшьләргә мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсем килә. Яшь вакытта бар да үтәр шикелле тоела. Сез үзегезнең хатагына түгел, әтәниләрегезнең, әби-бабаларыгызның сәламәтлеге хакында кайтырга тиешсез. Күңел ачуларны, күмәкләшеп урамнарда йөрүләрне, табигатька чыгып шашып пешүләрне, популяр урынга әйләнгән Екатерина күпер янында йөрүләрне вакытлыча туктатып торырга бурычлы. Бер инфекция йоктыртган кеше үзенең куркынычын куеп, тагын 2000 кешене зарарга мөмкин дип кисәдә табиблар. Ял көннәре дип игълан итү сәбәпле авылларга бик күп райондашлар кайтты. Аларның да куйган таләпләрне үтәп итәгатьле булуларын сорар идем. Районыбызда чит илләрдә ял итеп, эш сәфәрендә йөреп кайткан кешеләрдән 14 көнлек үз изоляциясе вакытында куелган чикләүләрне үтәүләрен сорар идем. Һәр кеше үз өчен генә түгел, башкаларның сәламәтлеге хакында уйласын иде. Яш чорында йорт, коралты куратирәсендә эш бик күп. Шушы чордан файдаланып, якын тирәбезне чистартсак, матурласак, гаиләбез белән китап укып, кино карап, аралашып вакытыбызны файдалы итеп үткәрсәк иде. Кертелгән чикләүләрне һәм таләпләрне аңлап үтәрбез дип ышанып калам.